wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ajmain. Assalomu alaykum va rahmatullahi va barakatuh. Namoz o'qigan fazilati degan. Inshaalloh. Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ular oldindan shunday deb aytadi. Namozga ikki bor tegizgan. Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'lim oldindan shunday so'zlar aytgach, demak namoz u bek muhim aybar. Anar bir hadisda kelar Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday deb aytadi. Siz nasab o'ylaysiz, agarda biragizning eshik tubidan yilga og'ib, u kishi onda har kunni 5 martaba quyilsa, suv onun tanida birer pishroq qoldirami? Sahobalar u suv onun tanida bir nida pishroq qoldirmi deb aytdi. Shundan so'ng Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi. Shuni shekilli 5 vaqt namoz bilan da Alloh taolo gunohlarni yo'qqa chiqaradi. Al-Buxoriy bu hadisni keltiradi. Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yilga bilan chog'lashtira namozni. Masalan, yilga bor. Biz unda yilga deb keladi. Yilga o'rnina qo'yirga bo'la dush deb. Dush, muncha ham boshqa aybiring. Sauna bo'laman. Agarda biz kunini 5 topqir suv quyinsak, bizda pishirib qolami degani, pishirib qolmaydi. Даже masalan bunda qo'yamiz, pilarama masalan bor ekan. Pilaramda ishlaysan. Onda bir tuzan ko'p. Даже pilaramda ishlabda sen kunini 5 topqir musha kirinsan, sen bilan pishirib qolmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday chog'lashtirdi. Namoz o'qiysan ekan, gunohlar shu aytib bizdan yuviladi ya'ni. Nechuk suv tandan pishroqni yuvib, namozda bizning gunohlarimizni tushirar ekan. Gunohlarimiz shu bilan kelmaydi. Tege gunoh deganda kishi gunoh degan so'zga ona bitirmay salqin qaraydi. Bir kishi aytmoqchi, akim har gunoh qilmaydi. Shunisi qiziqdi, gunoh endi. Gunohning ma'nosi Alloh qo'shqanni o'tamasan, bular gunoh. Bu birinchisi. Ikkinchisi, Alloh tuygan narsani ishlasan, bu bular gunoh. Gunohning определенияsi shulay bo'ladi. Kishi может o'ylarga mumkin, Alloh tuygan narsani ishlasan deydi masalan. Yo'q, Alloh taolo qo'shqanni o'tamasan gunoh. Masalan bizning 5 namoz bor. Bir gunohni, то есть bir namoz o'qimasan da уже gunoh. Ham u zo'r gunoh yoziladi. Roza Ramazon oyida. Bir kunni tutmasan rozani. Sebepsiz zo'r gunoh yoziladi. Mana gunoh nasa degan narsa. Gunohning ziyoni narsada so'ng. Gunohning ziyoni dunyoda da, oxiratda da. Oxiratda da ziyoni bor. Dunyoda ziyoni gunohning Alloh taolo Qur'onda aytdi, bala qazoning sizning sababi deyil, sizning o'zingizning qo'llaringiz deyil. Ya'ni gunohlarimiz degan so'z. Gunohlar u jiyla eras bir vaqt kelib chiqadi. Dunyoda endi. No, masalan Muhammad Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadisida bor.
Самый яман кешегә Аллаһ Тәгалә дөньяда даже бирми ди җәза. Ахират теге дөнья калдыра ди. Ә кемгә Аллаһ Тәгалә җәзаны бирә дөньяда? Мәсәлән, әйтәбез, кеше дип, ул Аллаһка якын. Аллаһка якын. Күңеле ничкә булырга мөмкин? Мәчеткә дә килә, мәсәлән, җомга да может йөри, может йөрмидер, белмим. Әмма гөнаһлары бар. Әмма гөнаһлары бар. Аллаһ Тәгалә бу кешене ярата. Но гөнаһлар сәбәпле дөньяда бәла бирә. Мәсәлән, Аллаһка якын булмаган бәндә, кем Аллаһка якын түгел икән, ерак. Аллаһ Тәгалә шушы ул дөньяда бирми, калдыра ахиратка. Теге дөнья калдыра. Ул турында дәлилләр бар. Мәсәлән, ике кеше бар икән. Ике кеше дип әйтәбез. Иманлы кеше һәм имансыз кеше. Имансыз. Иманлы кеше, мәсәлән, гөнаһ кылды икән. Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһ өчен дөньяда поправлять итә аны. Имансыз кеше гөнаһ кылса, Аллаһ Тәгалә дөньяда бирмәскә дә мөмкин. Бирергә дә мөмкин, бирмәскә дә мөмкин. Но иманлы кешегә гөнаһ эшли икән, дөньяда бирә. Ни сәбәпле? Чтобы үлгәч, теге дөньяга киткәч, анда газап булмасын өчен. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, зур бәладән алдан ди, мин кичкенә бәлане бирәм, кичкенә авырлыкны бирәм ди. Коръәндә аят бар шундый. Моны ни мәгънә килә? Зур дигән сүз ахират, теге дөньяда. Кичкенә бәла дигән бу дөньяда. Кеше, иманлы кеше гөнаһ кыла икән, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда аңар бирә. Гөнаһлы сәбәпле инде. Авырлыклар бирә. Чтобы кеше Аллаһка кайтсын, гөнаһтан гафу сорасын дип, намазга барсын, уразага тотсын дип, менә шундый нәрсәләр бирә. Мәсәлән, иманлы кеше эшли изгелек, яхшылык дип әйтәбез. Яхшылык. Имансыз кеше дә эшли яхшылык. Иманлы кеше, мәсәлән, мәчеттә салырга мөмкин, юлда салырга мөмкин, или шифаханә төзергә мөмкин. Аны иманы, ул аны Аллаһ риза өчен итә. Имансыз кеше дә яхшылыкны эшли ала. Ул да мәчетне сала тоже. Но аның нияте уже Аллаһ риза өчен булмый. Потому что ул иманы юк, ул аның нияте була кеше моны мактасына өчен була. Имансыз кеше, мәсәлән, ул кешегә дә яхшы эшләргә дә мөмкин. Бу вакытта ничек була буларның? Мәсәлән, иманлы кеше яхшылык эшли икән, но гөнаһлары бар. Гөнаһлары бар дип әйтәбез. Дөньяда, чтобы теге дөньяга гөнаһсыз чыксын өчен, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда авырлыклар бирә, и шушы авырлыклар аркылы гөнаһлар кичерелә, и теге дөньяга чиста булып чыгып китә. И даже үлемне дә авыр бирергә мөмкин. Шушы авыр үлем аркылы гөнаһларны чистарынып, теге дөнья чиста булып чыксын өчен. Имансыз кеше, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә яхшылыкка яхшылык дөньяда биреп бетерә. Теге дөнья калмый. Мәсәлән, имансыз кеше мәчет салды икән. Аны мактыйлар. Юл салды икән, аны мактыйлар, гәҗитләрдә язалар. Мактау, гәҗиткә язу, ул буша Аллаһ Тәгалә аңар уже шушы яхшылыкка яхшылык итеп кайтара инде. Но теге дөнья калмый. И даже аның үлеме дә җиңел генә үлеп китәргә мөмкин, җиңел генә. Җиңел үлеп
үлем итеп китү, яхшылыкка яхшылык Аллаһ та кайтара моңа. Но теге дөньяга китеп баргач, анда газап көтә аны. Потому что газап булмасын өчен шарт булып тора иман. Аллаһка ышану. Булды. Субханакаллаһи ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта